Иптәшләр, сәлам көннәр, әле мине белми таныш булыйк. Инде мин күпләргә кызык-мызык блогер буларак танылганмын. Исемем Илназ Габидуллин, Кукмара районы Вахит авылыннан сезгә барчагызга да кайнар сәламнар җиткерәм. Инде бу видео минем өчен эксперимент дип әйтик, эксперименталь рәвештә YouTube өчен махсус төшерәм. Башка социаль җитәләргә моны кертмәячәкмен. Һәм инде без бүген сезнең белән бергәләп пешерәчәкбез. Менә шушындый Казанда, аннары якыннан сезгә күрсәтермен. Жаркое с курицей, ягъни тавык белән нәрсәдер. Жаркое ничек татарча? В общем, кем белә, комментарийга языгыз, яме? Тавык. Жаркое. Ничек була, белмим. В общем, мин поварда түгел, үз кыяфәтләремә дә ачуланмагыз. Өйдән инде кием белән йөрим авылда. Инде видеода шул кием белән төшерәм. Ясалма түгел бер нәрсәдә, ничек бар шул килеш. Нәрсә килеп чыгар? Башында белербез. Беренче тапкыр плов пешереп карадым инде. Тәмле булды, мактадылар. Шуңа күрә монсыдаган уңышлы килеп чыгар дип уйлыйм. Әйдәгез, киттек бергәләп. Бу видеоның беләсең максаты нәрсәдә? Мин мәсәлән үзем шәхсән ашарга пешерә белмим, тик инде менә шуңа да карамастан курыкмыйча шушы эшкә алынам. Һәм инде сез дә курыкмагыз, егетләр. Кызларыгызны, хатыннарыгызны, әниләрегезне, әтиләрегезне сыйлагыз. Пешереп карагыз. Иң беренче эш итеп, әлбәттә инде Казанда учак ягып җибәрәбез. Аннары инде әлбәттә Казанга салабыз көнбагыш мае, һәм инде ул бераз кыза төшкәч, салабыз сарымсак белән суган. Аларны шулай ук кызганчага хәтле тотабыз. Вакыт-вакыт шулай булгатып алуда зыянга булмас. Киләсе этап иң тәмле этапларның берсе, инде салабыз менә шулай туралган чеби ботларын. Бу инде үзебезнең авылда үскән әнием үстергән чебиләр. Казан бик нык кызды, шуңа күрә инде һәрвакыт әкрен-әкренгә шулай булгатып торырга кирәк. Теләгән кеше приправа да истәй ала. Мин инде менә для курицы дигән приправа алдым, һәм инде бераз шуны салдым. Ул матур, шундый золотистый төс кертеп җибәрәчәк бу тавык ботларына. Вакытны буш үткәрмәс өчен шулай киләсе пешерүләр өчен алдан утын да әзерләп куярга була. Әлбәттә, инде сезгә морковча да салырга киңәш итәм. Аның шулай ук согы бик тәмле итеп сеңә тавык ботларына. Тамын алып Кызлар, инде безнең тавыгыбыз үз парында, үзенең согында, үзенең суында пешүен дәвам итә. Әлегә бернинди суда өстәмәдем. Иң соңгы этапларның берсе ул инде әлбәттә бәрәңге салу. Бәрәңге шулай ук үзебезнеке яңа бакчадан җыеп алган. İçmiyimiz. Karagız, nechuk qatı yashinli yomg'ir kela. Yashinli yomg'ir. Barangni solib qo'ydik. Hayda, bir yashinli qildim. Qarali sira qotib ko'raydir, bir to'xtovsiz. Bitti. Qayg'uli xabar. Pişirib bitirib bulamı, yo'qmi? Qarag'iz. Endi bo'lib kela, qop-qora, ko'kri, yashinli. Barchag'on davom etdi. Yomg'ir chiqib boshladi endi akringa. Tasha qotib kela. В общем, bilmem, narsa kelib chiqar, narsa bo'lib bitir. Как обычно. Benim yordamchilar. 1, 2, 3.
ашауга көтөлөр. Dostlar, вот я кушатамын. Bu haller yasadı dostlar. Subhanallah, maydan birleşinip yağmur yağgаны yok. Bugün ikinci tapkırın yağva. Кіріңді yazayım da. Men уже полностью югышләндем. Bütün жерлер, bütün аяклар, bütün башлар, но нормально күн жылы. Күрә, Алла бисә пешереп бетәргә хәзер. Алла бисә subhanallah мәйтә. Менә бишта биде бит. Сыенып тыйып булмый. Әйтәсе килә, карагызынчык. Бакчада уже сулар тынып утыра. Монда пси тынылмыйча калды. Шунда качып утыра яңгырдан. Вообще менин бүтүн жер полностью баштан алып аякка кадәр носкилер, бүтүн жерлер лош, в общем. Но, опа. Результат булсын дип тырышабыз инде. Безнең пешәйне алабыз. Икенче атмая кайткач, burçak aşı mında bir hesap şiremiz. Yani mında oturdum burçak oturduk yanına. Motorluk. Avulda ini rahatanın bilasınız dostlar mesela. Buna ukrup. Şidin rahatlanıp. Buna salat. Buna soğan. Buna pomidor. Buna kıyar. Kabisteler öyle yiyişmegen. В общем, rahatlanıp свежий. Bizim üstürgen sular sibet. Haydi aşısı kildi. Okey boss. Hazır ukroplar jiyabız bundan. Bugün soğan jiyabız hem aşarıga. Dostlar, әзер яңгыр астында да мына шулай түренеп пешереп бетердек. Карагыз. Моның тәмен камера аша кызганычка каршы биреп булмый инде, тик шулай дагы siz de gelin şulay kazan alığız, hem pişirip karagız. Мен şanıp kalam sizniki de şulay temi birleşek sizning sulushlarına. Matur kişiler, aşlarınız temi olsun. Retseptni kullanıqız deb ayta almayım. Men özümdagi kishinikin qaradim da, özümçe pishirdim. Shunga ko'ra endi sizdagi menikin qarag'iz da, o'zingiz ishlagiz. O'shlar maturna yashik, salomat bo'ling.